Репортажында. Казаннан 140 километр ерақлықта нәқ менә Идел буенда урнашкан ул авыл, исеме Мукшы Каратайы. Нәқ менә монда, Татарстанның көньягында, мордваларның уникаль этник төркеме яши. Гырыф-гадәтләре русларча, үз аңнары мордваныкы, ә сөйләшүләре татарча. Бер сүзне татарча, икенче сүзне урысча, өченче сүзне без мукшыча, шулай чыга безне тел. Мукшы Каратай теле. 60 кеше яшәгән авылда мордва каратайлары, ягъни мукшылар күпчелекне тәшкил итә. Алар бүген безгә үз милли ризыклары сяканя пешереп күрсәтте. Камырга керә сет, тоз. Ә ни өчен гөмбә белән, ит белән түгел? Предкалар жасаган гөмбә белән ул чакта ит, наверное, аз икәндер, шуннан инде. Күп гөмбә җыйган. Игенчелек, терлекчелек, умартачылык кайчандыр бу авылда 500 от тотканнар, чабата үргәннәр дип исенә төшерә Бөек Ватан сугышы ветераны Николай Макарычев. Шевулкая торса да яхшамас. Туган җирне кем яратмый? Әммәсе ярата. Мукшы каратайлары нәселендә фин-угор, төрки һәм славян тамырлары бар. Үзебез мордвага охшаган, әмма нык татарлашкан диялар. Бу йорт бизәлешендә дә, сөйләм телендә дә чагыла, әмма бераз аерма да бар. Сез монда кем белән яшисез? Бабай белән. Бабай белән? Әби белән яшисездер. Әби ул татарча, безне латча бабай. Әйе, әби мукшыча, бабай була икән. Урысча тарелка дибез инде. Без тавыш. Татарга әйләндергәч табак диләр, табак. Татарстандагы үзенчәлекле этник төркем мукшыларны өйрәнергә хәтта чит илдән киләләр. Аларның килеп чыгышы һәм монда төпләнүе турында фикерләр төрле. Шуңа да карамастан мукшылар үз гырыф-гадәтләрен саклый. Моны борынгы чигү үрнәкләрендә күрергә мөмкин. Бабайлардан, пущайлардан безгә күчкән нәрсәләр инде. Яхшы тормыш анда, яхшы тормыш. Әтәштә шунда чәчәк ата, җырт. Мукшыларның монда борынгыдан төпләнүен Мордовка исемен йөрткән елга дәлилләп тора. Җирле халык аны Мукшы Каратай җылгасы дип атый. Монда Убиенный Михаил турындагы риваять бар. Михаил дигән кеше янәсе Идел ярында гыйбадәт кылган, шунда ук үтерелгән дә. 8 июнь көнне анда җыелып аны искә алалар. Кабри исә Мукшы Каратайның үзендә урнашкан. Анан соң барабыз Идел буена, ул яшәгән часовнига. Анда уздырабыз молебен, и чишмәдәге суны освещают. Әлеге чишмәләр янында Иделдән узып баручы теплоходлар да, кечкенә көймәләр дә туктаган. Халык туктап, шифалы судан авыз иткән. Әлеге урыннарның изге булуы турындадан еракларга ук тарала, хәтта күрше авыллардан да монда килеп, яңгыр яусын дип дога кылганнар һәм ул әлбәттә яуган. Шушы риваять бүгенгә кадәр яши һәм халык аңа чын күңелдән ышана. Җир хәрәкәт, ягъни җир импровизация. Мукшы каратайлары иҗатын шулай дип атап булыр, чөнки алар күргәннәре турында җырлый, еш кына инде билгеле җырларга яңа сүзләр истиләр вазгыятенә карап. Тыйын вы килгән безгә, батмыйынча диңгезгә. Мукшылар гына яшиме? Башка төрле милләт вәкилләре дә бармы? Юк инде, чыгашлар да бар, урыслар да бар. Дитя лаская тихой песни. Рус гаиләсендә бу мизгелдә кишердән кәтлит пешеп җитә. Здравствуй, соседушка. Ой, здравствуй. Бер-беренең милләтенә хөрмәт һәр сүздә. Мәсәлән, рус Нина Соловьева татар шигырен сөйләп шаккаттырды. И туган тел, и матур тел. Әткәмен кемнән теле. В дружбе и сила нашей деревни. Авыл зур булмаса да үз шатлыклары, үз тормыш рәвеше, гадәтләре, иң мөһиме бер күрсәң монда әйләнеп кайтасы килә. Күпме бергә инде сез? Яратмый мине. Яратмый башлады. 70 ел тормас идем, мен яратмасам. Ич кыз безне. У них бабай же называется. Обед бабай будет. Кама тамагыннан Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.